Исемесіз жымға яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфулина таныштырам. Бүген безнең программада. Баулы районында безнең эрага кадәр үк төзелгән торак пункт калдыкларын тапканнар. Есть достаточно редкие находки. Вот сегодня мы нашли клад бронзовых серпов. Исәргә баулы янындагы казу эшләре вакытында ачыкланган хәзинә турында Алия Сабирова. Татарстанның иң алдынгы автомобиль төзүчеләре автокалага җыелды. Яршаллыда машина төзүчеләр көне билгеләп үтелә. Бәйрәмегез белән котлыйм, һәммәгезгә дә исәнлек саулык. Һөнәри бәйрәм уңайыннан оештырылган тантаналы чарада Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Булган белемнәрен ныгыталар, яңаларга өйрәнәләр. Укучылар бигәйбәт, үзләре белгәннәрен өйрәтәләр, дуслары белән шалтыратышалар, иң яңа хәбәрләр алалар. Махсус хәрби операциягә барыр алдыннан Татарстанда хәрбиләрне ничек әзерлиләр? Буларны Рания Абдрахманова күреп кайтты. Топшурыны Баулы районыннан килеп ирешкән яңалыктан башлыйбыз. Исәргә Баулы ярында безнең эрә кадәр үк төзелгән торак пункт урынын тапканнар. Сөякләр, керамика эшләнмәләре һәм бронза ураклар 3500 ел элек ясалган булып чыга. Әлеге хәзинәгә Саратов һәм Мәскәү өлкәләре археологлары юлыккан. Гомумән Баулы ягы тарих ядкәрләргә бай. Моңарчанда Алтын Урда чорына караган әйберләр таптылар. Зиратта бик борынгы кабер ташлары ачыкладылар. Алия Сабирова репортажы. Есть достаточно редкие находки. Вот сегодня мы нашли клад бронзовых серпов. Археологларның әлеге табылдыкларына 3500 ел. Олар безнең эрага кадәр 15-16 гасырларга карый. Бу бронза чоры. Ураклар калыпларга салып кую юлы белән эшләнгән, металл эшкәртү белән җирле халык шөгыльләнгән булырга мөмкин. Яисә аларны каяндыр алып кайтканнар ди белгечләр. Скорее всего, это был клад бронзовых вот серпов. Мөгаен бу бронза ураклары хәзинәсе. Әгәр ялгыш төшереп калдырсалар, ул берәү генә булыр иде. Әмендә алар өчәү. Аларны төреп яки күн капчыкка салып яшереп куйганнар дип уйлыйбыз. Әлеге җирдә нефть турбаларын төзекләндерергә планлаштырганнар. Әмма закон буенча төзелеш бары тик тикшеренү, шул исәптән археологик эшләрдән соң рөхсәт ителә. Шулай галимнәр борынгы торакны тапканнар да. Хәзер казу эшләре 12000 квадрат метр мәйданда бара. Табылдыкларның рәсемен ясыйлар, сызымнарда җир астының катламнарын, аларның биеклеген, тәртибен билгелиләр. Указываю, где находится культурный слой, где находится материк. Зур төркем археологлар Баулы районына Мәскәүдән килгән. Керамический и костный материал из культурного слоя. Керамика калдыклары, хайван сөякләре күп табыла. Бронза чорында биредә кабиләләр күмәк яшәгән. Терлек тотканнар, башлыча кечкенә хайваннарны асраганнар. Бу җирлектән инде хайваннар үрчеткәннәр. Монысын археологлар ачыклый алачак. Әлеге археология институты белгечләре җанвар калдыкларын эшкәртә. Моем кость. Зубной щеткой аккуратно в воде убираем лишние остатки земли. Исәргә Баулы җирлеге территориясендә археологлар әле эшли генә башлаган. Алга таба мондый хәзинәләр тагында күбрәк булыр дип ышаналар. Алия Сабирова, Индира Сәйфуллина, Булат Минязов, Яңа Гасыр каналы. БРИКС саммиты алдыннан Казанда иминлек чаралары көчәйтелә. Бүген мэриядәге террорчылыкка каршы комиссия утырышында хәбәр итүләренчә, якын көннәрдә тикшерүләр үткәреләчәк. Хукук сакчылары арендага бирелгән фатирларны карап чыга. Тулай торак бакчачылык ширкәтләре подвал һәм йорт чормаларында тикшерәләр. Бу диверсия һәм террорчылык актларын кылырга ниятләүчеләр булса, аларны ачыклау өчен эшләнә. Казан мэриясендә шик уяткан кешеләрне пилотсыз очкычлар сокларга фатир арендалаучыларына, читтән килеп торак сатып алучыларына, күзәтү җайланмалары, корал белән кызыксынучыларны күрүчеләр булса, полиция хәбәр итүләрен сорыйлар. Землянка белән блиндаж төзүчеләргә юлыксагыз да бу турыда әйтергә кирәк. Мондый кешеләр турында номер экранда күрсәтелгән телефон аша мәгълүмат җиткерү мөһим. Бүген яршаллыга бөтен Татарстаннан машина төзүчеләр җыелды. Алар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Тантананың автокалада узу очраклы түгел, чөнки шаллы КАМАЗлары белән дан тота. Бүген заводта 2,5 миллион машина конвейердан төште. Бәйрәмгә республика рәисе Рөстәм Миңнеханов, Россиянең сәнәгать һәм сәүдә министры Антон Алиханов һәм башка кунаклар, инженерлар, конструкторлар, ветераннар килде. Машина төзү тармагындагы казанышлар турында Илдар Сафиуллин.
Машина төзелеше буенча Татарстанның Россиядә алдынгы төбәк икәнен менә шу күргәзмәдән дә аңларга мөмкин. Моның өчен берничә санны әйтү дә җитә. Татарстанда автомобиль төзелеше буенча 4000-гә якын оешма эшли, анда 133 мең кеше хезмәт куя. Иң алдынгылар бүген тантанага җыелган. Техникалар белән Рөстәм Миннеханов Россиянең сәнәгать һәм сәүдә министры Антон Алиханов та танышты. Әлеге экспозициядә ЕЛАЗ, Солерс, Ремдизель һәм башка компанияләрдә җитештерелгән техника бар. Биредә СВО зонасында кулланылучы хәрби машиналар да тәкъдим ителгән. КАМАЗ заводы йөк ташу өчен яңа төрле тагылма арбалар, үз бушаткыч машиналарны күрсәтә. Автомобиль төзелеше ул яңа машиналарны заводтан чыгарып торгына дигән сүз түгел, даими рәвештә замана таләпләренә туры китереп аларны камилләштерүдә. Менә мисал өчен, әлеге машина К5 сериясендәге КАМАЗ, ул робот-коробка тулысынча автоматлаштырылган. Бүгенге көндә ерак араларга йөк ташу буенча үзебездә җитештерелгән иң кулай техникаларның берсе ди белгечләр. Үзен семинасын түй ашлама кирде. Татарстанның авыл хуҗалыгы техникасын ясаучы оешма бу күргәзмәгә заманча чәчкеч һәм минераль ашлама сиптерә торган җайланмаларны алып килгән. Чит ил запас частьләренә бәйлелек юк диләр. Сельхоз машиналар, культиваторлар, чәчкечләр, дискаторлар, прицеплар менә. Монда килдегендә без тракторны үзебез ясый торган тракторны 360 ат көчле и пассивный комплексны 12 метрлы дисковый пассивный комплекс. Техниканы 5 бармак кебек белүче хезмәткәрләр Ярчаллының орган залына җыелган. Алар арасында автомобиль, самолет, вертолет һәм су тонар төзүче инженерлар, конструкторлар. Рөстәм Миннеханов һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, алар башкарган хезмәтнең ил икътисады өчен бик әһәмиятле булуын билгеләп үтте. Бәйрәмегез белән котлыйм, һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, дөньялар тыныч булсын, эшләрегез уң булсын, бергә матур гына эшләргә насыйп булсын. Бәйрәм белән сезне. Россия сәнәгать һәм сәүдә министры Антон Алихановның яңа вазифада республика машина төзүчеләрен беренче мәртәбә котлавы. Федераль кунак республикага кичә килгән иде. Министр икенче көн Татарстанның зур сәнәгать оешмалары белән таныша. Санкция шартларында да кыенлыкларга бирешмичә куелган бурычларны үтәп барасыз ди ул. Хәзерге шартларда ил икътисадының үсеше сезнең хезмәткә бәйле. Мин кичә һәм бүген Татарстанның берничә сәнәгать үзәгендә булдым. Рөстәм Миннеханов шәхсән үзе аларның эшчәнлеге белән даими кызыксынып тора. Рөстәм Миннеханов белән Антон Алиханов иң алдынгы машина төзүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. КАМАЗ заводында бүген тарихи вакыйга. Биредә дәрәҗәле кунаклар катнашында 2 миллион 500 меңнче КАМАЗны тәкъдим иттеләр. Сәхнә янына 3 машина килеп туктады. Алар Россия әләме кебек ак, зәңгәр һәм кызыл төстә. Бу чарага завод хезмәтчәннәре дә җыелган. Аларны Рөстәм Миннеханов сәламләде. Зур тантана 2,5 миллион машина менән эшләп чыккан сезнең куллар белән. Сезнең һәммәгезгә дә зур рәхмәтләр. Үзегезне сакларыгыз, исән сау булыгыз. КАМАЗ гөрләп торсын, эшләр уң булсын. Бәйрәм белән сезне. Рөстәм Миннеханов белән Антон Алиханов заводның яңа техникаларны сынау полигонында КАМАЗ базасындагы махсус техника белән танышты. Монда автобуслар, янгын сөндерү комплексы һәм йөк ташучы машиналар. Рөстәм Миннеханов автомобильдә үзе дә йөреп карады. Соңыннан хис кичерешләр турында журналистларга сөйләде. Сегодня мы сумели создать компонентную базу современного мирового уровня. Это и двигатель, это и кабина, это и трансмиссия. Благодаря вот этой системной планомерной работе все вот сегодняшние вызовы, они КАМАЗом решаются. У КАМАЗа большой опыт, большое понимание того, как развивается международный рынок, каким образом правильно сейчас выстраивать кооперацию. Самая основная задача у нас впереди стоит – это выпуск автомобилей 6-го поколения со значительной степенью автоматизации, то есть автономность 3+. Это вот то, над чем сегодня мы должны работать. Быел КАМАЗ заводы төзелүгә 55 ел була. Ярты гасырдан артык вакыт эчендә Татарстан легендар машиналары белән бөтен дөньяга танылды. Ярчаллыдан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Республика клиник хастаханасы табиблары котлаулы операция ясап үпкәсендә яман шиш булган авыруның гомерен саклап кала алган. Бер ай элек Раушан Абдуллаев табибларга ютәл белән мөрәҗәгать итә. Алар пациентны үпкә ялкынсуыннан давалый башлый. Соңрак ир-атның үпкәсендә яман шиш барлыгы ачыклана. Әлеге әгъзаның яртысын кисеп алырга туры килгән. Табибларның операцияны заманча ысул белән кулланып ясаулары хакында Лиана Бәхтиева репортажында.
Здравствуйте. Как дела? Ничего, хорошо, спасибо. Самочувствие? Очень хорошо. 46 яшьлек Раушан Абдуллаев уңышлы узган операциядән соң өенә кайтачак. Хәзер аның гомеренә куркыныч янамый. Бер ай элек исә хәле начар булган. Ират бер туктаусыз ютәлли башлый. Тән температурасы кисәк кенә 40 градуска кадәр күтәрелә. Целый день начал кашлять. Көн дәвамында туктамыйча ютәлли идем, хәтта була да башладым. Табибларга тиз арада мөрәҗәгать итәргә кирәклеген аңладым. Чөнки сулыш алу кыенлашты. Раушан Абдуллаев Казанның 2нче хастаханәсенә мөрәҗәгать иткән. Иратта үпкә ялкынсынуы ачыклана. Дәвалый башлагач хәлнең тагын да начаррак икәнен белеп алалар. Тикшерүне өчен аны республика клиник хастаханәсенә җибәргәннәр. Монда үпкәсендә яман шиш булуы ачыклана. Этот пациент требовал предоперационной подготовки. Ауруны башта операциягә әзерләргә кирәк иде, чөнки яман шиш 7 сантиметрга кадәр үсеп, кан тамырларына зыян сала башлаган. Үпкәсендә үлек җыелган иде. Бу әлеге органның ялкынсынуы нәтиҗәсе. Башта ауруны шуннан дәваладык. Раушан Абдуллаевны операциягә бер атна дәвамында әзерләгәннәр. 20 сентябрьдә үпкәсенең бер ягын кисеп алалар. Ул таркала башлаган була. Йөрәк янындагы кан тамырларында чистартырга туры килә. Аларда да үлек җыелганлыгы ачыклана. Табиблар вакытында ярдәм күрсәтеп өлгермәсә, куркыныч чир башка эчке органнарга да зыян салырга мөмкин иде диләр. Как будто ничего не было. Үземне элеккегечә хис итәм, берни белән авырмадым шикелле. Әлбәттә, кызурак йөрергә тырышсам, хәл бетә. Табиблар тизрәк тернәкләнер өчен төрле күнегүләр ясарга киңәш итә. Татарстан табиблары яңа технологияләр куллана. Бу авыруның күкрәк шитлеген ярып түгел, 3 сантиметрга гына кисеп операция ясау мөмкинлеге биргән. Заманча алымга Мәскәү һәм Санкт-Петербург табибларыннан өйрәнгәннәр. Хәзер 10 операциянең 8-е яңа ысул белән башкарыла. Торакаль хирургия үзәгендә үпкәне күчереп утырту мөмкинлеге дә бар. На одном легком пациенты живут. Кешеләр бер үпкә белән дә гомер итә ала. Сәламәт яшәү рәвешен алып барсалар, тартмасалар, протез кую кирәк түгел. Хәзер Раушанны химия һәм дарулар белән дәваларга ниятлибез. Алга таба протез куярга кирәк булса, бу эшне дә башкара алачакбыз. Я им очень благодарен. Я, как говорится, уснул и проснулся. Я себя чувствую очень хорошо. Татарстанда мондай операцияләрне бары тик республика клиник хастаханәсендә генә ясыйлар. Ел башыннан торакаль хирургия бүлегендә авыр хәлдә булган 30 кешенең гомерен саклап кала алганнар. Лиана Бәхтиева, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Диспансерлаштыруны гаилә белән бергә үтәргә мөмкин. Казанның 20-нче сырхауханәсендә медицина тикшерүенә күбрәк кешене җәлеп итү максатыннан шундый проект уйлап тапканнар. Монда беркетелгән казанлылар парлап, балалар, туганнар әтияне белән килә. Барлык тикшерүләрдән тыш бөер яки корсак куышлыгына түләүсез үзи ясыйлар. Пациентларны шимбә дә кабул итәләр. Сейчас вы можете сходить к гинекологу, сдать анализы. Ирле хатынлы Руслан һәм Гөлфия Дәүләтшиннар иртәдән үк сырхауханәгә диспансерлаштыру узарга килгән. Үзләре дә медицина белгечләре. Шуңа күрә мөһимлеген яхшы аңлыйбыз диләр. Бергә кан тапшырдылар, йөрәкләрен тикшерттеләр, флюорография үттеләр һәм башка белгечләргә күренделәр. Чирләр хәзер күп, вакытында надо тикшерергә, белергә кирәк. Барсында шуның өчен ел сайын үтәбез диспансеризацияны. Бергә килүле бик уңайлы булды. Бергә килдек, врачларны үттек һәм анализларны кулга бирделәр. Апалы сеңелле Альбина Рәхимова белән Анна Панина да диспансерлаштыруны гаилә белән уссаң, өстенлекләре барлыгын белеп икәү килгәннәр. Бергә тикшерүне үткәнгә күрә биюләренә үзи дә ясату мөмкинлеге бараларның. Мы с сестрой решили, что мы воспользуемся. Без моннан файдаланырга булдык. Бу бит сәламәтлекне тагы да тирәнтенрәк тикшерергә була дигән сүз. Бер артлы барлык белгечләрне йөреп чыктык. Полезно для нашего здоровья. 20-нче сырхауханәдә гаилә белән диспансерлаштыру проектын ел башында медицина тикшерүенә күбрәк кешене җәлеп итү өчен башлап җибәргәннәр. Бирегә диспансерлаштыруга көн саен йөзләп кеше килә. Шуларның 20-30-ы парлар. Иң мөһиме әлеге сырхауханәгә беркетелгән булу. Күп киләләр, иратлар бик йөрергә яратмый, шуңа күрә хатыннары обычно бергә киләбез дип, балаларны, ниләрне, абыйларны. Яшьләр дә күп хәзер ахыргы вакытта, яшьләр үсемлеклеген кайгырткан ниләр күбәйде. Пациентлар дип әйтәм. Гаилә белән диспансерлаштыру узуның төп өстенлеге өстәмә процедуралар үтеп булуда. Туганың, ирең, әтиянең яки 18 яшы тулган балаң белән бергә килү шарт. Күпчелек очракта көнендә үк корсак куышлыгы яки биюләргә үзи дә ясыйлар. Гадәттә моның өчен чират көтәсе.
УЗИ почек в рамках программы госгарантии. Бүйірлерге ультра тавышлы тикшерүне дәүләт гарантиясы программасы буенча 14 көн эчендә ясыйлар. Без аны диспансерлаштыруга килгән вакытта ук яки икенче көнне узарга тәкъдим итәбез. Башкаланың 20-нче сырхауханәсенә 100 меңнән артык кеше беркетелгән, шуларның 53% диспансерлаштыруны узган инде. Халыкны күбрәк җәлеп итү өчен төрле оешмаларга барып медицина тикшерү уздыралар, махсус акцияләр оештыралар. Нинзилә Хусейнова, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Казандагы ритуал оешмасы өлешчә шәхси кулларга күчә. Мәрхүмнәрне җирләгәндә хәзер нинди үзгәреш булырга мөмкин? Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән укый аласыз. Россия президенты Владимир Путин Рифкат Миннихановна Александр Невский ордены белән бүләкләү турындагы указны имзалаган. Әлеге документтан билгеле булганча, юл хәрәкәте минлеге дәүләт бюджет учреждениесе директоры Рифкат Минниханов ордены хезмәттәге казанышлары һәм зак еллар дәвамындагы намуслы эшчәнлеге өчен алачак. Александр Невский ордены илдәге иң югары дәрәҗәдәге дәүләт бүләкләренең берсе булып санала. Иртәгә халыкара укытучылар көнен билгеләп үтәләр. Татарстан рәисе Рөстәм Минниханов мөгаллимнәрне һәм педагогик хезмәт ветераннарын бәйрәм белән котлады. Һөнәрегез һәр чорда кирәкле һәм мәртәбәле санала. Балаларга белем генә түгел, тәрбия дә бирү укытучы алдына куелган иң беренчел бурыч. Бәләкәй гражданнарда тугрылык, ватанпәрвәрлек хисен уятуда да сезнең өлеш зур. Укытуда яңа сулар кертү белән бер рәттән сез Россия мәгарифенең иң яхшы традицияләренә тургылык саклыйсыз. Бай тәҗрибәгез белән уртаклашасыз. Мәгариф системасын нәтиҗәле үстерү, белем бирү оешмаларын яңартып тору дәүләт сәясәтенең өстенлекле бурычы. Үз үрнәгендә яшь укытучыларны һөнәри казанышларга рухландырган педагогик хезмәт ветераннарына аеруча ихлас рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Укытучылар көне сезгә ихтирам белдерү өчен бер матур форсат дип язган ул тәбрикләү мөрәҗәгатендә. Гомуми мөгаллимлек стажлары 1182 елга җиткән. Сүз Исмәгыйлевлар гаиләсе турында. Укытучылык эше инде безнең канга сеңгән диялар. Беренче булып бу һөнәрне 1909 елда Миңгайша әбиләре үзләштерә. Бүгенге көндә нәселләрендә 43 укытучы бар. Исмәгыйлевләр өе еш кына мөгаллимнәр киңәшмәсен хәтерләтә. Мәктәптәге хәлләрне сөйләшәләр, бүгенге мәгарифне үткәне белән чагыштыралар. Бу гаиләдә берничә буын педагоглар яши. 1909 елда Миңгайша әбиләре шушы юлны сайлаган. Шуннан соң аның дәвамчылары да бу һөнәргә тартыла башлый. Балаларны ярату шул укытучылыкка этәргәндер дә инде безне. Исмәгыйлевләр нәселендә 43 укытучы, аларның гомуми педагоглык стажы 1182 елга җиткән. Араларында математика, физика, химия һәм башлангыч сыйныф укытучылары бар. Рәхилә Абдуллина Казанның 100-нче мәктәбе директоры. Бүген аны кул чабып каршы алдылар, кызыл келәмнән үтәргә чакырдылар. Рәхилә ханым мәктәпкә башлангыч сыйныф укытучысы булып килә. 2006 елда директор вазифасында эшли башлый. Аның стажы 41 еллык. Әниемнән килгәндер дип уйлам. Чөнки әнием һәрвакытта да үзебезнең мәктәп укытучыларын үрнәк итеп куя иде. Раилә Исмәгыйлева 18 ел мәктәптә физика укыткан. 10 ел элек балалар бакчасына күчә. Сабыйлар белән эшлисе килде ди ул. Минем уйлавымча, мәгариф өлкәсендә балаларны яраткан кеше генә эшли ала торгандыр. Әгәр дә балаларны яратмасаң, үзеңнең профессияңны яратмасаң, эшләп булмый. Гүзәлия Кәлимуллина лаеклы ялда гомер буе мәктәптә математика укыткан, ул башкалар өчен үрнәк. Минем укытучы булган укучыларым бик күп. Бер юлы санап утырган идем, 27дән артык әле мин белгәне генә. Араларында бик күп врачлар бар. Бик күп дәрәҗәле дипломнар алган. Гүзәлия Кәлимуллинаның кызы Ләйсән дә әнисенә карап укытучы һөнәрен үзләштерә, башлангычларны укыта. Экономист булып эшләдем, бухгалтер булып та эшләдем. Әмма дә ләкин кан тартышы мине бу һөнәргә, педагогикага кире китерде. Исмәгыйлевләр нәселенең киләсе дәвамчылары арасында да дәрәҗәле һөнәрне сайлаучылар аз булмас. Бу гаиләләрдә мөгаллимлек һөнәрен буыннан буынга мирас итеп тапшыралар. Гөлназ Сайфетдинова, Лиана Бәхтиева, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы.
Татарстан Дәүләт Советының чираттагы сессиясе киләсе чәршәмбе 9 октябрьдә узачак. Бу хакта бүген президиум утырышында билгеле булды. Фәрит Мөхәммәтшин искәрткәнчә, төп мәсьәлә бюджет турындагы закон проектын карау. Сессиянең көн кадагына 7 мәсьәлә чыгарыла. Республика казнасыннан тыш мәҗбүри медицина миятләштерү буенча төбәк фонды бюджеты проекты. Шулай ук республикадагы автомобиль юллары турындагы законга үзгәреш кертәләр. Административ хокук бузулар хакындагы канунга яңалык үстерергә җыеналар. СВО бара, санкциялар тәэсир итә республиканың тормышына, үсешенә, финанс матди ягыннан караганда. Без бик шатландык. Рустам Нургалиевич үзенең еллык юлламасында Дәүләт Советына шушындый бурычлар куйды. Алда тора торган мөһим бурычлар. Аларның үтәлеше мөмкин булырга тиеш менә шушы бюджет законын караганда. Бүген Татарстанда яшьләрне ватан пәрвәрлек рухында тәрбияләү турындагы закон үтәлеше хакында премьер-министр урынбасары Лейла Фазлыева белән депутат Светлана Захарова чыгыш ясадылар. Республикада 14 яшьтән 35 яшькәчә 1 миллион 19 мең кеше бар. Аларның һәммәсен шушы шәнлек белән юклашларга кирәк ди чыгыш ясаучылар. Мәгариф учреждениеләре ата-аналар белән эшләргә, СВОда катнашучылар белән очрашулар уздырырга, хәрби патриотик җыеннар оештырырга тәкъдим итәләр. Спектр мероприятий достаточно широк. Үткәрелгән чаралар бик күп төрле: ватанны ярату хисе тәрбияләү, ил тарихын өйрәтү, туган телне һәм Россия законнарын белүгә юнәлтелгән. Хәл итәсе мәсьәлә дә бар: ата-аналарга һәм яшьләргә хокукый тәрбия бирергә кирәк. Республиканың киләсе 3 елга бюджеты турындагы закон проекты Дәүләт Советында беренче укылышта каралачак. Бүген парламент рәисе урынбасары Мурат Әхмәтов комитет утырышында катнашты. Бюджет төрле программаларны тормышка ашырырга юнәлтелгән булачак. Социаль тармакка зур игътибар бирелә. Акчаның 90% диярлек тормыш өчен мөһим чыгымнарны каплауга тотыла. Хезмәт хакы фондына 174 миллиард сум акча каралган. Финанс министры Ради Гайзатуллин Казандагы керем һәм чыгым турында сөйләде. Керемнәр нигездә табышка салымнан туплана. Министр әйткәнчә, шәһәр һәм районнар бюджеты киләсе 3 елда кытлыксыз булачак. Республика бюджетына килгәндә 425 миллиард ярымы аның безнең инде керемнәр булса, 439 миллиард чыгымнар каралган. Бу 13 миллиард 500 миллион күләмендә безнең тоткылык бар инде, бу дефицит дип әйтгәндә. Менә шундый күрсәткечләр белән безнең бюджет каралган инде. Татарстаннан махсус хәрби операцияга контракт төзеп китүчеләрнең яңа төркеме бүгеннән күнекмәләр уза башлады. Аларны ДАСАФ оешмасында өйрәтәләр. Бүген белем алырга керешүчеләрнең 70% чит төбәкләрдән килгән. Казанда алган күнекмәләр ярдәмендә бер егет күптән түгел СВО зонасында 16 иптәшен коткарды. Мы гордимся вашим выбором. Россия ДАСАФының Татарстандагы идарәсе рәисе Сергей Старостин егетләргә хәер фатиха бирә. Монда махсус хәрби операциядә катнашу өчен контракт төзегән 40 ир-ат җыелган. По программе по 3 основным направлениям. Программа буенча алар монда төп 3 юнәлеш буенча укытыла: медицина, ату, пилотсыз очкычлар белән идарә итү. Егетләргә үзләре СВОда хезмәт иткән инструкторлар белем бирә. Здесь мы их переодеваем, учим. Монысы ДАСАФның тиры, аны әле ел ярым элек кенә төзекләндергәннәр. Аның төп үзенчәлеге мишеннар гадәти генә түгел, цифрлыдан. Биредә хәрбиләрне, коралларны дөрес итеп тотырга, аны дөрес итеп төзәргә һәм ракурсларны дөрес сайларга өйрәтәләр. Татарбай кушаматлы егет Башкортстаннан, 33 яшь, эшмәкәр, 4 баласы бар. Контрактны Татарстанда шартлары тышлы булганга төзегән. Хәрби тәҗрибәсе бар. Беренче 18 яшьтә срочная служба, минеральные воды, 17 отряд спецназа. Аннан 2011 елда уже Самарда бригада инде мотострелковыйда шунда служиттем. Монда контракт төзегән егетләрнең 70% чит төбәк кешеләре. Алар арасында Хабаровск, Свердловск, Карелиядән килүчеләр бар. Татарстанда түләү яхшы экипировка бирәләр диләр. Бүген дә һәрберсенә букчалар тапшырылды. Артур Бедретдиновка 20 яшь, армиядә булмаган, әтисе контракт төзеп СВОга киткән. Егет тә аның янына юл тота. Вся семья волнуется ради. Гаиләм, туганнар борчыла инде, әмма минем җиткән егет икәнемне һәм үзем карар кабул итә алганымны аңлыйлар. Шуңа каршы килмәделәр. Әтием, синең белән горурланам улым диде. Ул мине анда көтә.
Тәҗрибәле инструкторлар 5 көн эчендә егетләргә бар белгәннәрен өйрәтәчәк. Безнең укучылар бик әйбәт, алар үзләре хезмәт итеп кайтканнар. Үзләре белгәннәрен өйрәтәләр, дуслары белән шалтыратышалар, иң яңа хәбәрләр алалар, кушалар инде менә хәзер уку вакытында яңалыкларны. Монда алган белеме ярдәмендә Казаннан контракт төзеп киткән Молния кушаматлы егет 16 иптәшен коткарган. Хәрбиләр камалышта калган була. Молния дошманга сиздермичә генә кирип, аларны алып чыга. Дроннарга күренмичә хәрәкәтләнү серләренә Казандагы күнекмәләр вакытында өйрәтәләр. Досавта безне бик яхшы мөгаллимнәр укытты. Алар арасында Вагнерда хезмәт иткән егетләр бар. Рафага, Счастливчик, Зверга рәхмәт әйтәсем килә. Алар безгә бик нык терәк булдылар. Казандагы өйрәнүләрдән соң көчсезләр дә көчлегә әйләнә. Егетләрне сишәмбегә кадәр укыталар, аннары чәсләргә озатачаклар. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Казанны ягу сезонына әзерләр. Музыкаль урамындагы котельнәдә җылылык бирү җайланмасын алыштырдылар. Ул тагын 500 оешманы тәэмин итә алачак. Бүген башкарылган эш хакында Илсур Метшинга сөйләделәр. Быел шәһәрдә 22 котельнәгә ремонт ясалган, 5-сендә Казандарны алыштырганнар. Әлеге котельнә Киров районында яшәүче 15 мең кешегә, 9 балалар бакчасына, 4 мәктәпкә, 8 сырхауханәгә хезмәт күрсәтә. Бүген Яршалда Татарстанның волейбол федерациясе президенты кубогына финал ярышлары узды. Анда сәнәгать предприятиеләре һәм республика районнары вәкилләре катнаша. Уенчыларны яңа ремонтланган 11-нче мәктәп спорт залына җыйганнар. Командаларны волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. 11 ел эчендә ярышлар һәвәскәрләр арасында уздырыла торган зур турнирга әйләнде ди ул. Бу сезонда гына да 69 команда катнаша. Финалда Татнефть, Татэнерго, Казан Восток сервис һәм Татхимфарм препараты оешмасы хезмәткәрләре, Соба, Мамадыш, Аксубай һәм Муслим районы вәкилләре, хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләре бу спорт түрен үстерүгә зур өлеш кертә ди Фәрит Мөхәммәтшин. Татарстанда мәктәп волейбол лигасы да оешкан. Более 33 тысяч учащихся активно занимаются волейболом, защищая цвета своей школы, своего класса, своего района. Я полагаю, что интерес к волейболу очень высок, он развивается успешно и один из самых любимых видов нашей республики, я бы сказал, и в нашей стране. Бүгенге шундый яңалыклар иде, алда сезне реклама һәм һава торышы турында мәгълүмат көтә. Шуннан соң безнең каналда хоккей матчы. Акбарс үз бизендә Хабаровскиның Амур командасын кабул итәчәк. Ә мин сезнең белән сау булышам. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда һава торышына циклон йогынты ясый. Явым төшем күзәтеләчәк. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Кукмара, Яшелүзән һәм Балтачта болытлы, явым төшем көтелә. Көндез температура 15-16, төнлә 8-9 градус җылы. Буа, Тәтеш һәм Чүпрәлдә болытлы һава. Яңгырлар фаразлана. Көндез температура 14-16, төнлә 9-10 градус җылы. Чиста, Яңа Шишмә һәм Нурлатта болытлы, явым төшем көтелә. Көндез температура 16-18, төнлә 9-10 градус. Актаныш, Түбәнкәм һәм Сарманда болытлы, яңгырлы көн фаразлана. Көндез температура 14-16 градус, төнлә температура 8-9 градус җылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Балулда болытлы, явым төшем. Температура көндез 15-16 градус җылы, төнлә 8-9 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә суыта. Зиядә көндез 16, төнлә 10 градус җылы. Болытлы, явым төшем фаразлана. Буларда көндез 15 градус, төнлә 11 градуска якын. Яңгырлар вәгъдә итәләр. Алабугада температура көндез 15 градус, төнлә 9 градус. Болытлы, явым төшем көтелә. Казанда болытлы булачак. Явым төшем фаразлана. Көндез 16, төнлә 10 градус җылы. Атмосфера басымы нормадан якын. Ул төрекөмеш баганасын 753 мм тәшкил итәчәк. Җил секундына 4 метрга якын. Дымлылык 59%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.